Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген Казанда киләчәк уеннары халыкара мультиспорт турниры ярышларын ачу тантанасы була. Лаиш районында махсус хәрби операциядә сәламәтлеген югалткан хәрбигә яңа йорт ачкычы тапшырдылар. Истә, һаманда истә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында халкыбызның легендар җырчысын искә алдылар. Бүген кич Казанда киләчәк уеннары халыкара мультиспорт турнирын тантаналы ачылышы уза. Турнирга 105 илдән 282 команда килде. Уеннар инде бара. Бүген Боз аренасында фиджитал хоккей, Казан Экспода фиджитал баскетбол, барлык мәгълүмат белән киләчәк уеннары сайтында танышырга мөмкин. Шулай ук рәсми рәвештә Казанда фиджитал уеннары үзәген ачтылар. Монда профессиональ спортчыларны әзерлиләр. Искәртеп үтәбез, уеннар үткәрелү сәбәпле бүген автомобиль транспорты йөрүгә вакытлыча шикләүләр булырга мөмкин. 4 мартка кадәр Казан аэропорт участогында 8 өстәмә рейс кертелде. Бүген Казанда Кыргызстан Республикасының генераль консуллыгы эшли башлый. Тантаналы ачылышка Татарстанга Кыргызстан президенты Садыр Жапбаров килде. Аны Казанның халыкара аэропортында республика рәисе Рөстәм Миннеханов каршы алды. Шулай ук эш сәфәре кысаларында Садыр Жапбаров киләчәк уеннарын ачуда катнашыр дип көтелә һәм Татарстанның икътисади, сәнәгать потенциалы белән танышу өчен кайбер объектларда булачак. Бүген 21 февральдә дөнья күләм туган тел көне билгеләп үтелә. 1999 елның 17 ноябрендә ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән әлеге халыкара бәйрәм 2000 елның февралендән башлап ел сайын дөньядагы телләрне саклау, аларны киләчәк буынга исән-имин җиткерү максатыннан оешты. Туган тел көне уңаеннан республика халкын Татарстан дәүләт советы рәисе, Татарстан халыклары ассамблеясы советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Хөрмәтле ватандашлар, билгеле бер әйтемне бераз үзгәртеп, туган телне яратуына җитми, аны сакларга кирәк дип әйтәбез. Нәкъ менә күп теллелек гармониясына ирешү, милли мәгариф, әдәбият һәм сәнгатьне үстерү, традицион әхлакый кыйммәтләрне саклау, җәмәгать татулыгын һәм граждан тынычлыгының нигезе булып тора. Ил һәм республика җитәкчелеге шуларны тирәнтен аңлап, бу юнәлештә зур җентекле эш алып бара. Бүген халыкара туган тел көне белән котлап, мин барыгызга да туган телегезне, әни һәм әти, әби һәм бабай телен өйрәнүгезне һәм анда мөмкин кадәр ешрак сөйләшүгезне телим диелә Республика дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның котлавында. Татарстан халыклары ассамблеясының 6-нчы хисап сайлау конференциясында узган елгы эшкә йомгак ясалды һәм быелга бурычлар билгеләнде. Иң мөһиме гади булмаган халыкара хәл шартларында тыныч, дустана мөхитне саклап калу дип ассызыклады Халыклар ассамблеясы советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Конференцияда катнашучыларга сәламләү сүзләрен Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов юллады. Узган елда республикада тынычлыкны һәм милләтара татулыкны ныгыту буенча 9 меңнән артык чара узган. Шуларның 2 меңгә якыны милли автономиялар тарафыннан үткәрелгән. Я хочу поблагодарить руководителей национальных общин, каждого персонально, но сказать, что у нас все сделано, все в шоколаде и нет резервов, мы не можем. Времена непростые, мы должны еще и еще раз внимательно посмотреть всю нашу деятельность и в планах работы на 24 наступившие и последующие годы обязательно это дело учесть. Башка темаларга күчәбез. Бу көннәрдә Лаиш районында махсус хәрби операциядә катнашкан хәрбигә яңа йорт ачкычы тапшырдылар. Гадел Уркунбаев чын мәгънәсендә республика һәм үз төбәгенең герое. Яңа йортны райондагы битараф булмаган кешеләр һәм эшкуарлар акчасына төзегәннәр. Шатлыклы мизгелләр алдагы язмада. Гадел Уркунбаев үз өендә сөенеченнән хисләре ташый. Красивый, хороший, уютный дом. Не хватает, получается, меня пока. В скором времени переедем. Гадел Лаиш районының Атабай авылында туып үскән. 2020 елның июнь башында хәрби хезмәткә чакырыла, ноябрьдә контракт буенча китә. Дом очень светлый, хороший, большой. Пороги, порогов нет. 107 метр мәйданлы йортны төзегәндә эшмәкәрләр һәм хәйриячеләр ярдәм итә. Йорт 6 ай эчендә төзелә.
Самое важное, мне кажется, это сейчас оказать всемирную поддержку, окружить. Иң мөһиме хәзер бөтен яклап ярдәм күрсәтү, җылылык кайгырту, тиз арада көндәлек тормышка яраклаштыру. 2022 елның августында махсус хәрби операция барышында кыйпылчык аның билен яралый. Умырткасына зур зыян килә. Хезмәттәшләре коткара. Хәзер Мәскәү һәм Казан хәрби госпитальләрендә озак төрнәкләнү узарга кирәк. Гаделнең планнарында тулысынча төрнәкләнергә, яңадан йөрергә өйрәнергә һәм кабат парашют белән сикерергә. Алия Галиуллина, Иван Жуков, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Республикабыздан махсус хәрби операцияда катнашучыларга һәр даим гуманитар ярдәм җибәрелеп тора. Шушы көннәрдә ярдәм Менделеевск районыннан китте. Көнкүреш әйберләр, җылы киемнәр, хатлар, индивидуаль җыелмалар бар. Бөтен гуманитар йөкне машинага тиеп җибәрделәр, ул автомобильдә хәрбиләрдә калачак. Моннан тыш районда аларга өстәмә ярдәм чаралары да кертелде. Яраланган хәрбиләр хәзер шифаханәдә тернәкләнү уза ала. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Казахстанның кылы квартеты һәм Башкортстан Республикасының халык артисты Артур Нәзиуллин дөнья классикасын яңа яңгырашта башкарды. Нәкъ менә шушы концерт залыннан музыкантларның гастроль туры башланды. Репертуарда Бетховен, Моцарт һәм Брамсның әсәрләре башкарылды. Газизә Жубанова исемендәге квартет Казахстанда гына түгел, ә бөтен дөньяга танылган. Коллективка нибары 30 яшь кенә булуына карамастан, музыкантлар халыкара аренаны инде яулап өлгергән. Башкортстан Республикасының халык артисты һәм Башкортстанның Милли симфоник оркестры генераль директоры Артур Нәзиуллин Казанда үзенең музыкаль программасы белән инде беренче тапкыр гына түгел. Концертлар 26 февральгә кадәр Түбән Кама, Ижау, Пермь һәм Уфада уза. Казахстан ежегодно старается наполнить культурную жизнь Татарстана такими событиями. Турне государственного струнного квартета является доказательством того, что мы стараемся продемонстрировать нашу многовековую историю. Ел сайын башкалабыз Казанда халкыбызның мәшһүр җырчысы Илһам Шакировка багышланган концерт тамаша оештыру күркәм гадәткә әверелде. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясыннан Мөршидә Җихан репортажы. Мондый затлы сәхнәдә җырлый башлаганчы Илһаметдин мәктәп яшеннән чыккан була инде. Язмыш бик күп сынаса да Илһам Шакиров татар җыр сәнгатен өр-яңа баскычка күтәргән. Бөтен Россия алтын Аполлон премиясе иясе, ә иң мөһиме халык мәхәббәтен яулаган легендар җырчы булып таныла. Жырчыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә бүген без үзебез сигнал гына бирдек әлеге концерт узачагы турында. Һәрбер артист үзе теләк белдереп, шушы концертта катнашырга теләк белдерде. Һәм без быел әзрәк кенә үзгәртеп оркестр ярдәмендә үткәрергә булдык. Илһам Шакиров яшь башкаручыларга бер кайчанда халык җырларын репертуардан калдырма дип киңәш бирә торган була. Ул миңа һәр вакытта үз репертуарындагы иң катлаулы җырларны җырлатты. Мин бик үпкәле дигән аларга. Нишләп инде миңа гына ул, нигә аны башкалар җырламыйлар, ничек ул башкаларга бирми аны. Арында шул бер филармониянең җыелышында, коллектив җыелышында әйткәне бар. Ник берегез минем янга килеп берәр киңәш сорасын, берәр Салаховтан башка дип инде. Беренчедән әйтәсем килә, бу минем өчен бик зур вакыйга. Чөнки Илһам Шакиров ул легенда. Мин аны белдем, күргәнем дә булды. Мин кичкән вакытта җырлаганда, ул безгә Сабантуйга кайта, Петрәшкә. Шунда бергә бер сәхнәдә җырлап үскән малай инде мин. Концерт барышында Илһам Шакиров биографиясеннән кайбер мизгелләр сәхнәләштереп күрсәтелде. Бүгінгі концертта ол барушылар жоқ. Ол барушылар ролінде шушы театр актерлары. Алар инде аның үзенчә әлеге шунда һәрбер актер кызмы ул егетме Илһам абый Шакиров исеменнән сөйлиләр, аның исеменнән чыгыш ясыйлар. Теләсә кайсы артистны тотасыз да йолдыз дип атыйсыз дип фикерләре белән уртаклашты концертка килгән тамашачы. Хәзерге вакытта менә артистлар китте безнең, ниме? Һәрберсен йолдыз диләр, ниме? Менә монда сезнең нигездә бик гаепле. Менә бу ниләр телевидениеләр. Менә әле чыгып җитә алмыйлар, йолдыз ясыйлар. Бу йолдыз булу өчен күпме тир түгәргә кирәк. Менә ул йолдыз булу өчен Илһам абый Шакиров, Әлфия апа Абзаловалар, менә аларны әйтсен дә йолдыз дип. Шулай шул. Шигърияттә Тукай, музыкада Сәйдәш, сынлы сәнгатьтә Урманчы, сәхнәләрдә Илһам Йолдыз. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Казанда яшәүчеләрнең фермер хуҗалыкларының мул сый нигъмәтләрен татып, бәяләү мөмкинлеге бар. Абхазиядан Камчаткага кадәр ярминкәсендә витаминнарга бай ашамлыклар тәкъдим ителә. Бернинди өстәмәләр, консервантлар юк. Киштәләрдә шын табигый ризыклар. Абхазия аштанлыткычлары, Краснодардан үлән җиләк чәйләре, тәмле тамакларга киптерелгән җимешләр, ширбәт, хәлвә, как, таубалы. Это натуральный продукт. Здесь нету ни химии, здесь нету никаких добавок. Элеккеге уникаль ысуллар белән ясалган сыр, хамон, бастырма, гранат сугындагы капан, бызау итеннән рулет, тәмле булан ите. Камчаткадан төлеңне йотарлык чавыча, кызыл уылдык, ак балык, семга, алтус, алабуга балыклары. Витаминнарга бай шын ашамлыкларны 25 февральдә кертеп, Казандагы Йомашев урамы 46 адресы буенча сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Телевизор карый минем улым, утырганда диван кырына. Бүтән телдә булган җыр кирәкми, мөккипән ул татар җырына. Татар җырын тыңлый минем улым, читтән карап торам мин аңа. Көй җаена селкенгәләп ала, күз төшереп ала миңа да. Киносын да карый минем улым, тик татарча булсын кинода. Андый чакта син борчыма аны. Камаушалый күрмә син аңа. Сабыйлар күк шатлана ул кайчак. Кул шәбәкләп ала кай вакыт. Телевизор карау өчен һәрчак көтеп кенә тора җай вакыт. Кабыза да, сүндерә дә белә, җәлт-җәлт итә пульты шумарган. Татар җырын тыңлый, телсез ул. Гаҗәпләнеп торам.